Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala'ya karşı hamd senelerimiz, maqtavlarımız erişsin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat şerifelerimiz var erişsin. Bizim selamlarımız Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge karata yüreklerimizge muhabbet versin, sünnet bilen yaşarga nasip eylesin. Kur'an yolundan bizni ayırmasın. Dünyalıkta dünya bəxti, ahirette ahiret bəxtleri nasip ete kursun. Muhterem kardeşler, bugün sileşip bitesi sözümüz inşallah olur dua turunda. Dua hem dua kulu turunda. Niçin degende zikkenibizçe bizning şula bitinde hazır bara bikte bereketli aylar. Şu aylarda uraza, namazdan qala, Kur'an okulardan qala şulay bit. Unutmaska kerek, iktagан bir zor ibadet turunda. Ул да булса Аллаһ Тәгаләгә дога кылу. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү, Аллаһ Тәгаләдән сорау. Чөнки дога бу турыдан-туры Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү. Намазның икенче тәрҗемәсе дип әйтик, намаз сүзенең шулай ас-сала гарәп теленнән ул дога дип тәрҗемә ителә. Дога. Дога бу гарәп теленнән алганда мөрәҗәгать яки чакыру булырга мөмкин. Менә без Аллаһ Тәгаләгә дә дога кылабыз дибез, димәк мөрәҗәгать итәбез яки чакырабыз. Аллаһ Тәгаләгә чакырабыз. Аллаһ Тәгаләне чакырабыз. Безне ишетсен дип, безне тыңласын дип, безгә җавап бирсен дип. Менә шулай итеп дога дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, инде безнең шушы намазыбызның асылында ята. Чөнки намаз Аллаһ Тәгалә белән аралашу булса, дога шулай ук Аллаһ Тәгалә белән аралашу, аннан сорау. Әгәр дә мөхтәрәм кардәшләр игътибар итсәгез, дога кылган вакытта күңел икенче бер төрле халәт белән тула. Әгәр дә мәсәлән син намаз укыдың да, сәлам бирдең дә киттең икән, бер хәл. Ләкин намаз укып бетергәннән соң дога кылсаң, Аллаһ Тәгаләдән сорасаң, бөтенләй икенче төрле халәт. Үз телеңдә сорасаң да, үз телеңдә торып Аллаһ Тәгаләдән сорасаң, Аллаһ Тәгаләгә якынаю, күңелгә тынычлык килә. Шуңа күрә дә доганы бер вакытта да мөхтәрәм кардәшләр онытырга ярамый. Әбу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, кем 5 шушы әйберне үтәсә ди, 5 нигъмәттән мәхрүм булмас ди. 5 әйберне үтәсә, 5 нигъмәт булыр ул кешегә ди. Нинди әйберләр? Беренчесе, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ла ин шакартум ла азиданнакум. Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылсагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа шөкр кылсагыз, мин арттырырмын ди. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Димәк, берәр әйбереңне арттырырга теләсәң, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылырга кирәк булганына. Әлхәмдүлилләh дип, Аллаһ Тәгалә каршында ризалык, канәгатьлек күрсәтергә кирәк. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа арттырачак. Булганын арттырачак шулай дип. Чөнки бу мөхтәрәм кардәшләр бик хикмәтле сүзләр. Кай вакытта безнегә нәрсәдер җитмәсә, без гел зарланабыз. Гел зарланабыз, кирәк дибез, начар дибез һәм башкасы дибез. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә икенче юлны өйрәтә, шөкр кылырга. Әлхәмдүлилләh дип шөкр кылырга. Менә бу әйберне сез күрә аласыз мөселман илләрендә. Әгәр дә мәсәлән хаҗларга ниләргә барсагыз, анда берәр таксистлар белән сөйләшсәгез, шулай бит бер таксист белән сөйләшеп барганда шулай, мәйтәм ничек кирәк сезнең монда эшләр? Ул Бангладештан килгән таксист инде. Ничек эшләр мәйтәм? Шулай ди, арендага алабыз, машина нәкъ бездә кебек инде. Ай сайын шуның тугар түләп барабыз ди. Безнең акча белән хайранга чыгаларның түләүләре. Мәйтәм җитәме соң? Әлхәмдүлилләh, Аллаһ кәрим ди. Аллаһка шөкр, Аллаһ юмарт ди. Шулай бит ул әйтә. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ кәрим. Ягъни аларның күбесе менә шулай дип әйтә. Бик сирәге сезнең зарланганнарын күрерсез. Әлхәмдүлилләh диләр, шөкр диләр, Аллаһ кәрим. Бу аларга кичкенә чактан сиңгән. Аллаһ Тәгаләгә ризалык, канәгатьлек, шөкр күрсәтү. Менә безгә мөхтәрәм кардәшләр шулай ук бу җитеп бетми. Балаларыбызга моны аңлатырга кирәк, сеңдерергә кирәк. Безнең балаларыбыз тәмле ашыйлар, матур киенәләр, яхшы телефоннар белән йөриләр, шулай бит җәяү йөрмиләр, ләкин алардан сез бик сирәк ишетергә мөмкинсез канәгатьлек сүзләрен. Аллаһка шөкр дигән сүзләрен. Аларга һаман кирәк, бу кирәк, теге кирәк дип кызыгалар шулай бит. Икенче нигъмәт, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, иннама юваффа сабируна аҗрахум бигайри хисаб. Әгәр дә савап алырга теләсәң, шушы икенче аятка мөрәҗәгать итәбез. Сабырлар үзләренең
әҗерләрен хисапсыз алырлар. Димәк, савап аласың килсә, хисапсыз саваплар аласың килсә, сабырлык кирәк. Сабырлык нәрсә ул? Сабырлык ул шулай ук ризалык, канәгатьлек һәм Аллаһы Тәгаләдән хәерлесен өмет итү. Менә бу сабырлык. Кай вакытта түземлек диләр. Түземлек икенче әйбер. Кай вакытта, мәсәлән, килен була, мәсәлән, гаиләдә. Гомер буе бу киленне кыйрсыталар. Мәсәлән, анда кайната кыйрсыта, шулай бит, мәсәлән, ире дә кыйрсытырга мөмкин. Ләкин түзгәннәр. Түзгәннәр дигән сүз, ак түзмичә кая барсын. Ул чыгып китә алмый, кире кайта алмый. Әле кеше тәртипләр шундый булган. Хәзер инде түзмиләр шулай. Хәзер кыйрсытсалар, кияү чыгып китә. Чөнки киленне кыйрсытмыйлар хәзер, кияүне кыйрсыталар. Хәзер ир кешене кыйрсыталар. Хатын кыз кыйрсытырга бирми хәзер. Хәзер ир кеше чыгып китә иде. Хатын кыз андый алай кыйрсытылмый хәзер. Шуңа күрә дә хәзер заманалар икенче. Элек түзгәннәр диләр. Ләкин түзү белән сабыр итү икесе икәйбер. Түзәсең, чөнки башка чараң юк. Сабыр итү ул күңелең тыныч, канәгать, син риза һәм ахырдан хәерлесенә өмет итәсең. Аллаһның әҗеренә, шушы авыру булса авыру бетүгә яки башкасына. Шуңа күрә дә бу әгәр дә син әҗереңне аласың килсә, сабыр булырга кирәк. Икенчесе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва хуваллази яқбалу тәүбата ан гибадиһ. Әгәр кеше гынах кылса, шушы гынахын ничек бетерергә белмәсә, нәрсә эшләргә? Тәүбә кылырга. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди тәүбәләрне кылларыннан кабул итүче ди. Аллаһ Тәгалә кабул итә. Тәүбә итсә кеше 100% Аллаһ Тәгалә аның тәүбәсен кабул итә. Шикләнергә дә ярамый бу очракта 100%. Чөнки ихлас күңелдән тәүбә итсә кеше, Аллаһ Тәгалә ул гынахны сызып ташлый. Шуның өчен дә гынах кылган кешегә күңелен төшерергә шулай кирәкми. Дөнья бетте, тормыш бетте һәм башкасы дип анда кирәк түгел. Бар шундый очраклар, кеше, мәсәлән, гынах кылып, бик каты төшенкелеккә бирелә. Ашамый, ичми, ябыгы бетә, гаиләсендә аралашмый башлый, кешеләр белән аралашмый башлый, шулай бит. Шушы кылган гынахына бик нык үкенеп, үзен шушы халәткә төшерә, борчуга төшерә. Ләкин тәүбә итеп, ихлас күңелдән тәүбә итсәң, Аллаһ Тәгалә сиңа яңа тормыш бүләк итә. Тормышыңны яшисең һәм шушы гынахыңны Аллаһ Тәгалә инде синең кечерә. Дүртенчесе ди, дүртенчесе Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, истагфиру раббакум иннаху кана гаффара. Аллаһ Тәгаләгә истигъфар кылыгыз, ул гафу итүче ди. Истигъфар белән тәүбәнең аермасы нәрсәдә? Тәүбә ул үкенеп, гынахларыңа үкенеп, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау. Бу тәүбә. Ягъни бу зур гынахларга эшләнә. Истигъфар качан эшләнә? Мәсәлән, бар инглиз телендә шулай бит, I'm sorry. Шулай бит, или I'm so sorry. Мне очень жаль, шулай бит инде. Бу инде гафу үтенү кешедән. Бар excuse me. Ансы качан әйтелә? Кешенең аягына бассаң, шулай бит, тиртеп китсәң ялгыш, яки кешегә мөрәҗәгать итәргә теләсәң, excuse me дип әйтәләр, шулай бит. Анда I'm sorry димиләр. Монда да шулай, Аллаһ Тәгалә каршында зур гынах кылсаң, тәүбә итәсең. Кичкенә гынахлар булса, истигъфар кыласың. Шуңа күрә истигъфарны без кылабыз, гынахны белмәсәк тә. Тәүбә иткәндә гынахны белергә кирәк. Син кайсы гынахыңа тәүбә иткәнеңне белмичә, тәүбә итә алмыйсың. Тәүбә иттем мин. Нәрсәгә? Белмим инде, общий шунда. Общий тәүбә итеп булмый. Син гынахыңны хәтерләргә тиеш, кылган гынахыңны. Фәләнгә тәүбә итәсең, үкенәсең, фәләнгә үкенәсең. Истигъфар кылганда син аны белмисең дә, онытасың вак гынахларыңны. Шуңа күрә нишлисең? Астагфирулла дисең Аллаһ Тәгаләдән. Яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтмешли, шулай бит, ул әйтә, мин көненә 70 тапкыр астагфирулла дип әйтәм ди. Тәсбих белән астагфирулла, мондай сиңа гынахларыңны хәтерләргә кирәкми. Ләкин кичкенә гынахларыңны шушы астагфирулла дип, син Аллаһ Тәгалә каршында гафу сорый аласың. Бу көн сайын эшләнергә тиешле әйберләр. Зур гынахлар көн сайын кылынмаска мөмкин. Ләкин менә бу вак гынахлар көн сайын кылына һәм Аллаһ Тәгаләгә истигъфар кылсаң, алар бетеп баралар. Бишенчесе ди, бисмиллаһир-рахманир-рахим, удгуни астаҗиб лакум. Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа дуга кылыгыз, мин сезгә җавап бирермен ди. Менә монда шушы 5 кагыйдәдә тормышыбыздагы бөтен проблемаларны хәл итәргә безгә бирелгән формулалар. Менә шуның 5-нчесе удгуни астаҗиб лакум. Сорагыз, мин сезгә бирермен ди Аллаһ Тәгалә әйтә.
Димәк, нинди проблема бар, мөрәҗәгать бар, ниндидер гызыр бар, шулай бит инде. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Элек сахабаларыбыз радиллаһу анһум, сез ишеткәнегез бар, шулай бит, аяк киемнәренә теге бәйләүчләрне дә, шнурукларны да сырый торган булганнар Аллаһ Тәгаләдән. Без бит инде хәзер андый вак-төяк әйберләргә ничектер ияләшкәнбез инде. Ипи бетте икән, ипигә барып киләбез. Сөт бетте, сөткә барып киләбез, шулай бит инде. Акча бетте икән, нишлибез? Юк, кесәгә тагабыз да кулыбызны алабыз, шулай бит инде. Акча бетте икән. Ирнең кесәсенә керәбез дә, шулай бит инде алабыз, всё, бетте, проблема юк. Кай вакытта хатын миннән акча сорап куя да, мин дә теге хатынга әйтәм инде. Син әйтәсең, син башта сора акчаң бармы диген. Аласың син теге банкка килгән шикелле, бездонный, шулай бит инде. Миңа фәлән кадәр бир әле. Мәйтәм, ул как будто син анда бар, иелеп ята анда, шулай бит син башта сора. Акчаң бармы диген, шулай итеп. Шуңа күрә хәзерге вакытта без ияләшкәнбез әйбергә, булган әйберләргә. Элек һәрбер әйбер дә ул табырга аны авыр булган. Ләкин бу хәзерге җиңел булса, бу әйберләрне табырга җиңеләйгәчтен без Аллаһ Тәгаләдән ерагайдык шул сәбәпле. Доганы әзрәк кылабыз. Сыра вак-төяк булса да, кибеткә барып ипи ала алсаң да, син сыра, я Раббым, ипи бирсәң иде диген. Бу бит кай вакытта кибеткә барып та ипи булмаска да мөмкин әле. Чыгып китәс, я Раббы, ипиң насыйп ит диген. Я Раббым, ризыкларыңны бир диген. Я Раббым, эшләремне бәрәкәтле кыл диген. Һәрбер нәрсәдә дә әгәр дә эшләшергә, я Раббым, көч куәт бир диген. Утын ярасы бар икән, чыктың да утын яра башлама. Шулай, бисмилла, я Рабби, көч куәт бир диген. Һәрбер нәрсәдә дә Аллаһ Тәгаләдән дуга кыл. Шул ук утыныңны мичкә салдың икән, я Раббым, бәрәкәте белән янсын диген. Һәрбер нәрсәдә дә Аллаһ Тәгаләдән дуга кылырга тырышырга кирәк. Бу безне Аллаһ Тәгаләгә якынайта һәм бик күп борчу проблемаларыбызны хәл итә мөхтәрәм. Аллаһ Тәгалә армый биреп. Уйламагыз теге вак-төяк белән мин аны борчымыйм дип. Аллаһ Тәгалә вак-төягендә зурысында ул бирүче. Аллаһ Тәгалә анда бүленмәгән кагыйдә. Миннән зур гына әйбер сорагыз, кичкенәсенә борчымагыз дип. Ул президентлар белән шулай. Президент янына барып, шулай бит ишек алдына карны җыштырмыйлар дип зарланырга кирәкми. Президент янына барсаң, республикада җыштырмыйлар карны дип зарланырга кирәк. Ишек алдындагысын барасың кемгә? Глава администрацияга. Шуңа күрә дә монда андый кагыйдә юк. Аллаһ Тәгаләдән сорарга була, кичкенәсендә, зурысында бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә туймый аны бирүдән, безнең дугаларыбызны тыңлаудан. Без үзебез туймасак, аннан сораудан. Менә шуңа күрә дә бу кагыйдәне онытмаска кирәк. Удгуни астаҗиб лакум. Сорагыз, мин сезгә бирермен ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, 6-нчысын да монда эштәп куелган. 6-нчы кагыйдәдә, монысын инде аннан соң эштәп куйганнар шундый матур кагыйдәне. Бу шулай ук безнең тормышыбызда бик кирәкле һәм күңелне тынычландыра торган әйбер. Монда әйтелә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва ма анфактум мин шайин фаһуа юхлифух. Әгәр берәр әйбер тотсагыз ди, Аллаһ Тәгалә сезгә аны кайтарыр ди. Ягъни тотырга курыкмагыз. Машинада йөрергә курыкмагыз, йөрегез, калтырап тормагыз. Пробеги зурая тегеләй була иде. Киемне киергә курыкмагыз. Туза, буяла дип шулай бит инде. Акчаны тотырга курыкмагыз, бетә дип. Аны теләсәң нәрсәгә түгел инде шулай. Бар кешеләр куркалар. Тотудан, әрәм-шәрәм итүдән, инструментлары да безнең кай вакытта теге шкафны ачып җибәрәсең, ярты кием киелмәгәндә. Алгансың син кызыгы белән, шулай киелмәгән, җәлләгәнсең, монсы тегесе, хәзер уже модасы чыккан, кичерәйгән һәм башкасы. Курыкмагыз ди. Әгәр дә тотсагыз берәр нәрсә, садака итеп бирер шул сәбәпле, Аллаһ Тәгалә аны кайтара. Кайтарып бирә сезгә ди. Бу дөньяда менә ул закон булырга тиеш. Нишләп дөнья токталып кала качагында? Чөнки байлар акчаларын тотмый башлыйлар. Менә нишләп Билл Гейтс һәм башка байлар бер елны булай гына акча бирделәр кешеләргә, тараттылар. Ничәдер миллиард доллар тараттылар алар. Нәрсә өчен эшләделәр алар? Чөнки акча җыелып ятса бер урында, хәрәкәт булмаса әйберләргә, бу очракта дөнья туктала. Кешегә эш булмый, әйбер товарлар җитештерелмәй, ул товарларны алырга акча булмый. Шуңа күрә хәрәкәт әйләнештә булырга тиеш. Нәрсәгә син
Машинаң белән йөрисең, мәсәлән, шулай бит җәлләп ятмыйсың. Чөнки ватылгач яки анда тузгач яңасын аласың. Яңасын алган вакытта, димәк, кемдер ул машинаны сиңа эшли, аңа эш урыны була. Ни өчен син акчаңны шулай бит инде бирдең, аның урынын Аллаһ Тәгалә кайтара. Ул акчаны бирмәсәң, теге кешегә файдасы булмый. Фәкыйрьгә син акчаңны бирдең, фәкыйрь кибеткә, кафега кирип ашарга алды, монда уже күпме була файда. Фәкыйрьгә файда булды, ашады. Кафега файда булды, клиент булды. Шулай ук тегендә кафеда эшләгән кешеләргә хезмәт хакы булды. Ә син биргән садака аркасында гына бу. Шуңа күрә дә менә бу әйберләр гел хәрәкәт булырга тиеш. Экономикада да, тормышта да һәм башка. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу законны әйтә. Сезгә нәрсә генә тотсагыз да, Аллаһ Тәгалә кайтарып бирүче ди. Шуңа күрә менә бу кагыйдә шулай ук безнең тормышыбыз өчен бик җиңел, бик кирәкле әйбер. Дуга кылган вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, дуганың кабул булачагына ышанырга кирәк. Инанырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ма мин муслимин ядгу би дугаин илля стуҗиба лаху. Фа иннама ан ю'аҗҗила лаху фи д-дунья ва имма ан юдаххираху лаху фи ал-ахирah ва имма ан юкаффира анху мин ذنوبه بقدر ما دعا ما لم يدعو بإثم أو قطيع رحم." Катыйгат рахм. Монда нәрсә диелә? Мөселман кешесе дуга кылса, аңа аның дугасы һичшиксез җавап булачак ди. Яки бу дөньяда биреләчәк, сораган әйбере, сорады, бирде. Икенчедән, яки ул ахирәткә калдырылачак, ахирәткә ничек калдырыла? Савап булып бирелә. Булыр шундый кешеләр ахирәттә Аллаһ Тәгалә каршында бик күп савап алырлар. Нәрсә өчен бу саваплар икәнен гаҗәпләнгәч, аңа әйтерләр: "Бу синең кабул булмаган дугаларың" ди. Шуңа күрә күбрәк дуга кылган сайын, бу очракта савап була. Җавап булмаса ул дугаларга. Менә игътибар итегез әлегә баягы мөселманнарның шулай бит сөйләшүләрен игътибар итегез. Мәсәлән, берәр нәрсә эшләгән вакытта манда, берәр нәрсә булган вакытта шулай бит инде. Алар гел дугада. Баракаллаһу фик. Яки башка сүзләр әйтәләр шулай бит, зикрләр әйтәләр алар, гел дугадалар. Бездә сүгенәләр шулай. Мәсәлән, Төркиядә видеолар күргәнсездер шулай бит инде хәзер. Иләр җимерелә. Нәрсә сүгенәләр монда кешеләр? Анда Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһу акбар, ла хавла ва ла куввата илля биллаһ дип шулай торып кеше карап тора. Артында шундый сүзләр. Бер малайны күрдегезме? Өстенә кысылып калган. Әтисе нәрсә ди аңа астан? Шәһадәт сүзен әйтте. Шәһадәт сүзен әйтте. Безнең җирлектә, безне руслар төшергән видеоны күргәнегез бармы? За кадрын монда ни эшлиләр? Анда гел сүгенү. Метеорит төшәме анда, авария буламы анда, ракета килеп төшәме анда, нәрсә булса да анда гел сүгенү анда. Гел сүгенү. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, аермасы. Ике халыкның аермасы монда. Бездә шундый юк, бездә шулай ук сүгенәбез. Без әле бездә патриотизм да юк, бездә урысча сүгенәбез, татарча сүгенәсе урынга. Патриотизм да юк бит бездә хәтта. Анда татарча матур сүгенү сүзләре бар. Тишеңне кысып шулай торып матур дип, әнә дип җибәрсәң, анда бөтенләй матур чыга ул. Шуңа күрә бозмагыз татар телен. Кертмәгез урыс сүгенү сүзләре. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, инде бу очракта шулай бит иман тәрбиясе кирәк. Шуңа күрә дә һәрбер кылгандыга авырлыктамы ул, җиңеллектәме ул, шулай бит ул безгә савап булып барачак иншаллаһ. Яки ди, кешенең гөнаһлары кичереләчәк бу дөньяда да. Ягъни теге дөньяда да ул савап булып булмаячак, бу дөньяда җавап та булмаячак аңа, ләкин кешенең гөнаһлары кичереләчәк. Кылган дугаларына күрә дә. Әлбәттә инде кеше дуга кылмаса, әгәр дә гөнаһны сорап, яки туганнар белән араларын изәргә тырышып ди. Шулай. Менә шулай булса, Аллаһ Тәгалә кабул итүче дугаларны ди. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, бер вакытта да дуганы онытырга ярамый, һәм дугада булырга тырышырга кирәк үзебез өчен дә, кардәшләребез, якыннарыбыз өчен дә. Инде иншаллаһ русчада сөйләп алыйк. Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о дуга, о мольбе, об обращении к Аллаху Субханаху ва Тааля с просьбами, с обращениями. Дуга, можно сказать, так переводится. Дуга очень простое поклонение, но в то же время и
тяжелое поклонение. Простое почему? Потому что надо всего лишь попросить. Обратиться к Аллаху, сказать: о, Аллах, дай, и все, попросить. Непростое, сложное. Почему? Потому что надо попросить у того, кого ты не видишь. А сделать это возможно только при одном случае, если ты точно веришь, что там кто-то есть, и точно веришь, что он тебя видит, и то, что он тебя слышит. Это уже связано именно с верой, с вероубеждением, с акидой. Поэтому тот, кто делает дуа, это, соответственно, верующий человек. И в основе веры лежит дуа. Поэтому намаз и переводится как дуа, как мольба, как прошение. Также, дорогие друзья, мы должны понимать, что пророк ﷺ сам говорил: «Ад-дуа муххуль гибада». Мольба, то есть дуа, это мозг поклонения. А в другом хадисе сказано, что дуа – это поклонение. Дуа – это поклонение. Почему дуа – это поклонение? Потому что в Коране сказано: «Бисмиллахи рахмани рахим, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Потому что в Коране сказано, Аллах Тааля говорит: «Просите у меня, и я вам дам, и те, которые высокомерились от поклонения мне, зайдут в огонь, будут в огне». То есть Аллах Тааля говорит: просите, и я вам дам, а те, кто высокомерится от поклонения, что это значит? Это значит, кто не хочет поклоняться мне. А почему здесь дуа идет и поклоняться? Потому что Аллах Тааля сделал синонимами дуа и поклонение, гибада. Значит, кто не просит, он будет высокомерным, во-первых, а во-вторых, тем, кто не хочет поклоняться Аллаху. Поэтому человек, верующий мусульманин, он всегда обращен к Аллаху в дуа, в молитвах. Это не только касается верующего мусульманина. Вообще в любой вере, когда человек верит, что главный его козырь – это обращение к божеству, к любому какому-то божеству. Если это язычники, они идут к своему там богу там и так далее, да, просят. Они же просить ходят. Если вы видите какого-то истукана где-то, идола, то есть к нему идет народ. Есть, например, в Индии такая традиция идти к своему божеству в храм ползком. То есть в таком униженном состоянии они идут ползком по земле, когда доходят, они уже грязные, все в пыли там и так далее. Знак уважения, знак величия этого божества. А они же могли и дома попросить, но они пришли к нему. То есть зачем ходят туда? Именно к нему, чтобы просить. Поэтому в любой религии это есть. И у нас тем более. То есть человек, если верит в Аллаха, он должен обращаться к Аллаху с молитвой, с дуа. Это самое главное оружие верующего человека. Его сила, так скажем. Дорогие друзья, никогда вот поэтому нельзя высокомериться и отказываться от дуа, от молитвы. Любая просьба, если это не грех, любая просьба, мелочь, большое, все надо просить у Аллаха Субханаху ва Тааля. Но надо понимать, что дуа всегда принимается, но каким-то из следующих способов. Когда Аллах Тааля дает, то есть ты просишь, сразу дает. Второе, Аллах Тааля не дал тебя в этом мире, но дал в ахирате как саваб. Либо Аллах Тааля простил твои грехи этим дуа, либо что? Либо беда, которая должна была прийти к тебе, не придет благодаря этому дуа. То есть ты просил дуа, делал, но тебе уготована беда. Сверху тебе уготована беда. И там уже смотрит. Очень много дуа. Давай мы это дуа возьмем, не будем отвечать на это дуа, но зато не будет этой беды. То есть компенсирует. Это же лучше, чем ты попросил там что-то, да? Попросил, например, там какой-то Феррари. Есть такие ребята, которые о Феррари мечтают. Знаете таких, нет? Ну, это обычно очень молодые, которые видели машин только в этих фотографиях, на
обложках тетрадей, дневников, вот они мечтают о Феррари. И вот они говорят, я хочу Феррари. Да. Они же не понимают, что это за мечта. Да, вот Аллах Таля может ему дать Феррари. Ну, этот человек сломал позвоночник в этот год. И в последующие 10 лет лечил этот позвоночник. Даже садиться не мог. Зачем ему это Феррари? Феррари стоит, там пылится, ломается потихоньку. Уже там бомжи курят, у его Феррари сидят там во дворе. Поэтому Аллах Тааля смотрит, ага, давайте я Феррари не дам, дурью не майся, зато вот позвоночник не сломаешь. А человек же не знает об этих секретных формулах. Он думает, что? Я просил, а ты мне не дал. Возмущение получается. Поэтому всегда мы должны верить, что Аллах Таля принимает наши дуа. Если не принято что-то Аллах Таля не дал, значит отвел от тебя беду. Значит простил твои грехи. Значит в ахирате будет саваб. Не переживай. Это все безответно не останется. Ты впустую не содрогаешь воздух, не переживай по этому поводу. И пророк саллаллаху алейхи тоже сказал: «Ла язалю абду би хайрин ма лам ястаджил». Человеку, рабу, всегда будет благо, если он не спешит, говорит. И сахабы спросили: о, Расуль Аллах, что значит спешить? Как он будет спешить? Он сказал, пророк саллаллаху алейхи вассалям говорит: человек, говорит, скажет: о Аллах, я у тебя просил, делал дуа, а ты мне не дал. Вот так говорить нельзя. То есть, например, вы заболели, опять-таки, да? Ну, у вас насморк там, горло болит, температура. Вы ночью попили мед, тмин, парацетамол, да? Горчичку, банки поставили. Все, ударно сразу же, да? Все, витамин С попили. Все это излечились, укутались, легли спать. Утром встали, горло болит, сопли идут, температура не снизилась. Дуа, конечно, сделали, естественно, да, ночью. И вы что говорите утром? О, Аллах, я же просил меня вылечить, а ты меня не вылечил. Аллах не ответил на мои дуа, ты говоришь. Спешить не надо. Спешить не надо. Вот пророк саллаллаху алейхи говорит, если, говорит, вы не будете спешить, Аллах Тааля даст. Даст в свое время, когда надо. Если у тебя температура продержалась дольше положенного, например, ты хотя делал дуа, значит так надо. Значит Аллах Тааля убрал лишние вирусы у тебя этой температуры. Если ты просил выздоровления, а у тебя температура наоборот подскочила, температура, когда растет, это не всегда плохо для организма. Чувствует себя плохо человек, но зато при этой температуре, при 39, обычно умирают в организме микробы, которые проникли туда, вирусы. Они при 39 умирают. А человек уже при 37,2, обычно мужчины, да, уже в предсмертном состоянии принимают таблетки, они уже лечатся. Хотя надо продержать хотя бы до 38-39, если получится, конечно, да. Эта температура, она убивает вирусы. А у тебя продержалась. Ты дуа сделал на излечение, а у тебя температура выросла. Понимаете, вот иногда мы не понимаем этих мудростей. Но Аллах Тааля дает нам излечение. Не так, как ты хочешь, а так, как надо. А так, как надо. Поэтому не надо спешить. И в любой просьбе тоже. Кто-то говорит, хочу жениться, вот Аллах Тааля не дает мне жену. Не спеши. Не спеши, поживи немножко. Зачем ты хочешь? Да. В этом плане вообще претензий быть не должно у человека. Тебе женатые люди тебе говорят, да, не спеши, а ты весь печальный, сидишь в углу мечети, хочу жениться, да. Поэтому особенно нельзя спешить, говорить, о, Аллах не принял мои дуа там и так далее. Аллах даст тебе жену, потерпи немножко, не спеши. Поэтому в любом случае, вот, когда делаешь дуа, спешить не стоит, дорогие друзья. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, если вы не будете спешить, Аллах даст. Аллах ответил на дуа Муса алейхиссалям через 40 лет. Это пророку. Аюбу алейхиссалям через 18 лет. Это же пророки. Они тоже просили. Сколько лет они ждали? А ты хочешь, сегодня попросил, завтра уже у тебя жена, Феррари, здоровье, пачка денег, топ-менеджер, ты там где-то, да, директор. И так не получается, дорогие друзья. Может и получается, но это не та схема, которая тебе подойдет или нужна.
Поэтому в этом случае, говорит, не спешите. Также, дорогие друзья, один мудрец сказал, что дуга не принимается по 7 причинам. Первая причина – вы разгневали Аллаха, то есть делаете грехи, отдалились от Аллаха. И поэтому Аллах не принимает дуга, не слышит вас. То же самое, когда дети хулиганят, вы же тоже особо к ним уже не прислушиваетесь, вы обиделись, так скажем. Да, Аллах, конечно, он не как вы, то есть не в этом плане обижается, а в том, что вы разгневали Аллаха своими грехами. Второе. Вы говорите, говорит, что рабы Аллаха, но не делайте деяния рабов. Ведь раб Аллаха, он полностью, вообще любой раб, он полностью под властью своего хозяина. Поэтому, если ты раб Аллаха, ты должен постоянно служить Аллаху и быть под его властью. А не так, что ты погулял где-то, ходил где-то, потом, когда нужно, прибежал. Кушать надо, например, да? Нет. Значит, ты служишь. Раз ты раб, ты служишь. Ты постоянно уходишь, когда надо уйти, просишь разрешения. Когда надо жениться даже, просишь разрешения. Ты под властью своего господина, в этом случае Господа. Третье. Вы читаете Коран, но не живете по нему. То есть мало читать Коран просто. Надо следовать принципам Корана. Четвертое. Вы говорите, что вы умма Мухаммада, но не соблюдаете сунну. Делаете харам, делаете сомнительные вещи. Пятое. Вы говорите, что этот мир не равен и комариному крылу перед Аллахом, но привязаны к нему сердцем, к этому миру. В словах одно, а на самом деле любим этот мир, привязаны к нему, трясемся потерять деньги, работу, дом, еще что-то там, да, боимся что-то сказать, сделать из-за этого. То есть все, вы, говорит, привязаны к этому миру, хотя сами говорите, что этот мир не стоит и комариного крыла. Вы, говорите, шестое, что этот мир будет уничтожен, но живете так, как будто не умрете. Планы такие. Я же вам рассказывал, да, когда покупал кирпич, расстроился. Там было написано, срок годности кирпича 70 лет. Я расстроился, я говорю, что так мало-то? А потом думаю, ё-моё, мне, если меня сейчас там 30-35 нет, ну тогда 70 лет это... Какая разница, да, сколько лет этот кирпич прослужит, если 70 лет простоял? Меня-то уже не будет. Я расстраиваюсь. То есть у человека всегда такие планы. Всегда такие планы у человека. Например, даже вот я вам всегда говорил, ученые вот посмотрели, вот если правильно жить, так скажем, да, ресурс печени 800 лет. Печень. Ресурс печени. Но он столько не проживет. Он умрет от другой болезни. Поэтому печалиться, что всего 800 лет, не стоит. Не стоит из-за этого печалиться. Поэтому, когда человек, да, он думает, что да, это мир ничто, но естественно, он думает, что он проживет вечно. Конечно же, этого не будет. Поэтому надо думать об ахирате, а не о вечной жизни в этом мире. И седьмое. Вы говорите, что ахират лучше. Но вы не готовитесь к ахирату и возвеличиваете этот мир. Мы говорим, рай лучше, ахират лучше. Там дворцы, там гурии, туда-сюда. Но что ты сделал для ахирата? Ну, даже элементарно. Вот когда, если бы меня сказали бы, вот тебе надо выступить перед богатыми людьми. Перед богатыми людьми, да, выступить. Что бы ты им сказал? Вот в одном предложении, что бы ты им сказал? Я бы сказал так. За сколько вы купили дом в этом мире? И сколько вы потратили на дом в раю? Я бы вот это сказал и ушел. Потому что богатые люди очень ценят деньги, считают деньги, поэтому они и богатые. И они любят толк, разбираются в ценах. За сколько вы купили дом в этом мире? Сколько он стоит? Допустим, 10 миллионов. Ну, богатые люди за 30 покупают, за 50 миллионов покупают. Вот столько денег ты в дом в раю вложил? Ну, 99% нет. Не вложил. Поэтому, что ты сделал для ахирата? Если ты веришь, что там все лучше будет, а не логичнее ли в этом мире потратить 5 миллионов на дом, остальные 45 на ахират? Не логичнее ли? Но это удел богобоязненных. Это сахабы,
ученые, уляма и так далее и тому подобное. Поэтому, если мы считаем, что ахират лучше, стараться надо для ахирата. Ты стараешься? Нет. Если вот эти причины, у тебя нет этих причин, тогда не удивляйся, говорит, почему у тебя дуга не принимается. На сегодняшний день, дорогие друзья, вот вы слышали, что в Турции какие события произошли, да? Что там вот землетрясение, люди остались без крова, без ничего, без документов, без жилья, без одежды, без еды, потому что все в доме, и дом обрушился. А некоторые потеряли и своих родственников. Кто-то потерял там большинство своих детей или всех детей, потому что мужчина был на работе, а семья дома. Дом обрушился, все, нет семьи, нет жены, никого нет. Поэтому, естественно, люди стараются помочь со всего мира. Поэтому, у кого есть возможность, там, знаете, там официальные контакты есть, он тоже консульство Турции собирает эту помощь, поэтому, конечно же, надо помочь нашим братьям, верующим мусульманам, они без нашей помощи справятся. Это очень сильный народ, сильная нация. И мало того, сейчас скажу, мало того, как сказать, эти землетрясения произошли именно в религиозных районах Турции. И уже сегодня нерелигиозные турки уже сказали, вы, говорит, за Бога голосуете, за ислам голосуете, вот с вами, что Бог сделал, они уже сказали. Два там есть этих кемалисты, так скажем, да, там другая партия, атеистская, партия атеистов, они уже вот так смеялись над верующими. Уже ими занимаются органы, проверяют их на там, эти слова и так далее. Но тем не менее, поэтому эта помощь идет именно к верующим. Вы же сами видите, когда дома разрушаются, да, что они кричат? Ля иляха илля-Аллах, Аллаху акбар, ля хауля ва ля куввата илля билля. И, конечно же, Сирии. Но помочь Сирии сейчас сложнее. Почему? Потому что если вы переведете деньги в Сирию или тому, кто в Сирии, на это могут расценить как финансирование терроризма. Это опасно. Сейчас никто за вами, вы никому не докажете. Вот посадили человека, да, который книги печатал, Умма. 18 лет ему дали. Или 17 дали. Сколько ему дали? 17 дали, да? 18 просили, 17 дали. Сказали, что он финансировал терроризм. Если ты, например, перечислил деньги туда, своему брату, кому-то там, да, даже там, чтобы он купил еду, это все могут расценить как именно это. Поэтому помочь Сирии сложнее сейчас. Турции помочь еще можно. Но самое главное, хотя бы делайте дуга, дорогие друзья. Дуга, мы сказали, сила. Помощь Аллаха лучше нашей помощи. Поэтому хотя бы в наших дуга мы должны быть едины и не безразличны к этой ситуации. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.